Ялан тәпейірбіз. Қазір енді бір үйде де холодный полы жоқтыр. Қазіргі заманда. У всех, наверное, теплый полы. Салқын болса отырсың бала еденде. Иногда шумахатлик қойнар бұл аяққа. Наоборот, киімі тәбіз. Теге особенно башланып кеткен өліші. Вообще не. Қызу холодильник тиресіне тұры келе ол біздің. Аннан башланып кеткен мен де ел сұрғам етем. Никсің мұнда қойнар. Каждый раз боранда шында ояқ пішердей бола. О, елдемен қайта бұғай. Кеш, мектептен. Кім қайттан да ұлым? Опа қайтты мәлләнді. Опа қайтты мәлләнді. Опасы қайтты біреуінің. Елмен автобус білен. Қайта. Мектептен. Что говорим? Говорим, нәрсе говорим. Ничего не говорим. Просто бытовой хәл-әхвәлләрне сөйләшәбез. И все. Хәлләрне сұрашабыз. Сәлем берәр жырлалы. Нәрсе жырлайбыз, айда жырлайбыз. Инде жырлайбыз. Готовим перемеш. Перемешлер. Башта хотела треугольник делать. От ите алған едік біз. От итінен фарышлар ясап, от итінен... Қызы, ұлым, яндыр әлі, ұлым, қараңғы. Илхан. Аннарысын айтады. Бәрәңгі үйге кіргені бітіп кеткен жоңа. Решила быстренько ясарға перемешлер. Пилмен де ясысы бар, но от итінен. От иті, тона иті, тауық иті бітінсін қошып айырым да ясадым. От итін айырымына да тағын ясадым шында, потому что біз основном шығарған ит ашибыз. Біздің балалар ярата котлет. Екінші номер автобус білен ері ие. Көргеніңіз бар мәлі? Ие. Екінші номер автобус білен ері. Қазір мен табаным айлап келін әлі. Тезгіне тығып жіберім, алайса сағат 6-да Горстонға барасы бар. Бүгін анда біздің бизнес бойынша ұшырашу. Шуңа так, қазір мен сізге. Ой, елден ешлей шында телефон. Қолымнан шуа. Шуа қойым әлі. Шуны бәрәмешлер. Жеңілгіне, жайлығына эшләнә. Қазір мен сразу тығып та қоям, чтоб тезгіне, чтоб ярты сағатта пішеді ол. Enel turunda söylediğiniz meyli diyensiz yok. Enel turunda söylemedim. Enel turunda zoomlar yazayım men. Novichoklar için yanına kirerге tilegen kişilerini gruppaga jiyip alarga anlatam. Çünkü bulay onda söylerge barыбir керек. Kimsini anlatırga керек. Da şastı көрем kızıgızna. Yarar. Әйе, ол ері өзі
Ерте белән автобусга озатабыз, кич белән. Тоже угылдан каршылайды, гел бүген микән кызым минем кулым занят, үзең кайт. Жеу кайта неге. Шундай кызык берничә бәрәңге турый башлаган мен моңа. Бу бәрәңгеле, ризлы, итле, шундай кызык ризык. Ике бәрәңге дә әрши башладым да башта. Onlar бейтем ботташ обайламыша калдым дип. Эшләнеп киттелде. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, Рөстәм. Рәхмәт. Үзегездә бер киенәме? Ну, әгәр дә кызык булса, үзегезгә юнәл буенча сез языгыз директка, мин сезне кертәм группага, анда бөтенсен сөйлим, аннары сез үзегез уйлыйсыз, дальше ничек эшләргәме. Все это как бы сугубо индивидуальный әйбер. Ну, юнәлдә, конечно, бөтен кешегә дә эшләргә була. Кем булуына карамастан, нинди профессиядә эшләүенә карамастан. Поэтому дегене бүрттердем ие. Да, камыр тишегә май, су и әзгенә сметана бар иде шуны. Бик тәмле, нежный, йомшак була камыр. Илек ни әйтәм без авылда? Ниләр теге йомыркадыр, нидер шунда бөтенсен тутыра идек, помню. Хәзер бит яңаша ясыйлар камырны да. Шалт-шылт, иң тәмле камыр суда май. Шундай җиңел, жайлы. Су, май, тоз. Любой нәрсәгә бара. Майын күбрәк салсаң, кытырдып тора торган була. Нәрсә ыргытасың моннан? Нәрсә ул? Машинаң, что ли? Апитте. Вот. Шкәштен бик тәмле була инде. Ничә пешерсәң, любой ризык. Да, мин элегрәк Гринвейда идем, 1 елга якын Гринвейда эшләдем. Ну, Гринвейда минем әзме күпме теге командам әзрәк бара әле кызларым. Күбесе инде алдан чыгып беткәннәр төрле җиргә, фармацевт Энелгә күчеп. Ну, үзем все-таки Энелне сайладым. Но Энелдә мин инде уже 5 еллап. Просто как потребитель же мин анда булдым инде. Хәтта балаларымны да шул Энел продукциялары куллана. Ябыга. Аннары узып, аннары таптым. Бик күңелле генә хатирәләр белән. Шуңа минем өчен Энел, все-таки Энелне сайладым мин. Энелдә маркетинг байрак. Энелдә эшләп була. Вот. Тырышып та Гринвейда теләгән кадәрле була алмады. Кеше барыбер үзенә җирне кайда уңайлы сайларга тиеш инде ул. Һәрбер кеше тегендә дә пробовать итә. Вот. Кичкенә генә ничә яшь? Яшьтә 9 ай. Яшьтә 9 ай. Булды. Шундый вакыт тиз үтә. Галәмәт. Хәзер. Как раз теге камырны ваклап, менә булай итеп куйган идем. Как раз әйтәләр уңган хуҗа бикәнең бөтен нәрсәсе туры килә дип. Үзенә мактыйм әле. Ничә штук камыр кискәнем, шуңа сыйып битәрлек эшлегемдә булган. Вот. Апылы еще да яхшырак нәрсә ул апылы. Бу теге сетевойдыр инде тоже берәр име. Да сетевойның любойында эшләргә була, беләсезме? Просто кайбер маркетинг акчалы, кайберсе юк. Эшлисең, акча юк. Эшлисең, акча юк. Продукциясы барыбер аларның күбесенә кереп инде батлар, косметика. Шуңа күрә әйберләре барыбер күп компаниянең яхшы. Әйтмәс идем, теге аныкы начар, минеке әйбәт юк. Компанияларның әйберләре әйбәт. Просто акча белән связано. Без барыбыз да бит инде барыбыр продукцияга була керәбез, но шулай да акча эшләргә дип. Шуңа күрә һәр кеше
Bir жерде де эшлемейше, бирөөгө да кетирип бермейлер, шунысы бар. Бар жерде да барыбыр эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк, лидерский качестволарны күрсәтергә кирәк. Только шул. Поэтому аннарысын бар кешедән, например, мин часто ишетәм инде кешеләрдән. Ой, сиңа кирип, сине байтыр хәлем юк. Кеше аңламый, что кеше үзе өчен эшли. Монда беркемне баетмый сетевойда. Ул бер единственный часть зарплаты товарообороттан. Калганы барыбыр үзеңнең личный объем, үзеңнең тырышлык, үзеңнең үҗәтлегең аркасында барсы да була. Вот. Ярар, дуслар. Мин тырышам инде, авыр төшә, конечно, этот срываться итмичә шулай тотсам инде, может быть, тагын бер 2-3 айда результатымы кайтырмын. Потому что объем минем тутваллага эшкә китә, а веслар авыр төшә. Объем китә тоже әйбәт бит инде, менә теге сыймаган әйберләргә сыясың дигәндәй. Но все равно без бит инде хатын-кыз весага баскачтан үлчәүдә күрәсебез килә үзебезнең пушинга икәнебезне. Жия-мында. Так. Ярар, дуслар. Саубулаштырам инде бүгенгә. Все. Хәзер икенче табамны да тыгам да битте. Рәхмәт. Яулык бүтән хатын-кызга да килешәдер инде ул. Яулык миңа калса ул бүтәнчегә дә килешә. Рәхмәт минем белән булугыз өчен. Сәламәт булыгыз. Сораулар булса языгыз директка, мин һәр вакыт ачык сезнең белән. Ничек бар шулай сөйләшәм. Теге бүтән сорауларга да җавап бирергә тырышам. Молодцы, менә Эльмира, 21 килограмм, ул бик күп, бик яхшы. Молодцы, молодцы. Мин ышанам, потому что ул анда самый дөрес диета юнәлдә, потому что әкрен генә, җайлап кына, ашыкмый гына, просто меню дөрес итеп тотарга кирәк инде, срываться итмәскә. И бөтенсендә җайлап, кайбер кеше әйтә бит, ой, әкрен ябыгасыз бит. Шулай булырга тиеш. Еллар буена җыелган әйбер сиңа кистеңдә аттың түгел бит инде. Поэтому самое главное шулай төшеп, потом кире җыймаска. Это вот уже самое главное. И анарысын нәрсә әйтәсем килә, андагы менюлар белән теге культура питания үзгәрә. Культура питания уже вот башыңнан уже син үзгәрәсең, ничек дөрес питаться итәргә нәрсә, ничек бөтенсен уже абайлыйсың шул. Әле тагын миңа директка язалар инде, без бит инде уже 20 көн тотабыз ул ниде, марафонда инде. Тагын яңа елга хәтлек ясыйсызмы дип, Алла бирсә ясарбыз, дигән кешеләр булса. Язырсыз директка, шулай ук менюларны группа ясап җибәрәбез. Эй, ты что, ничисәң? Минем пәрәмәшләремне җимереп ата хәзер бу малай. Килеп утырганмын да нәрсәдер эшлим дип. Ниме? Нәрсә? Син дә эшлисе килә, что ли? Җегет. Илхаметдин. Собой. Тәти әнинең. Юк. Дуслар, ашамыйм. Только по меню. Ярый, дуслар, покагыз, киттем, ярыймы? Эшем бик күп. Рәхмәт сезгә, бик зур минем белән булганыгыз өчен. Не трогай, улым, все, ярамый. Пока-пока.